Жәмәгать баршагызга да сәламнар. Без бүген Казан урамнарына түгел, Орча урамнарына чыгарга булдык. Нәрсәләр килеп чыгасын, сез хәзер үзегез күрерсез. Киттек. Орчада гомумән тормышлар ничегрәк уза, ничегрәк бара? Орчада әйбәт бар тормышлар. Алай зарланырлык түгел. Әйбәт, шәп безнең. Кем ничек күрә бит тормышны? Орча халкы Subhanallah, иншалла бүгенге көндә бик матур яшәп ятабыз. Тынычлык самый главный. Или без Начар дип әйтә алмыйм инде. Ну, эш юк инде монда җирдә. Бөтен халык Казанга барып эшләп йөри. Бик әйбәт. Халык тырыш, түземле. Орчада ярый, Аллага шөкер. Бик әйбәт, бик рәхәт. Шәһәребез Чәчәгата. Безгә, үзебезгә бик тыныч, бик рәхәт. Орчада барсы да шәп. Бар заларын түгел, бүтән регионнарга карасаң, безнең татар иде нормальный. Орчаның Казанга кушылуын теләрегезме? Юк. Чөнки Казан ул бик тыныч түгел шәһәр. Анда кеше күп, машиналар күп йөри. Ә безнең шәһәрдә тыныч, һава чиста. Кушылса да бик әйбәт булыр иде. Монда бер инде заводлар, ниләр ачсалар, кешегә, халыкка эш булып торыр иде. Тынычлыкта яшибез. Машиналар тызбыз йөрми авылда. Рублевкада яшәгән шикелле итеп яшибез инде без. Орчадан чыккан танылган шәхесләрне санап китегез әле. Габдулла Тукай, Мөхәммәд Мәрҗани. Тукайны әйтмәсәм гынак буладыр инде. Рөстәм Закиров, Габдулла Тукай, Рөстәм Мөхәммәд Мәгдиев. Бред Питт var, ниләр инде. Анджелина Джолилар. Анджелина Джоли түгел инде. Нидән ул сабанлыкка име? Сабаякларны, башакларны түгел. Тагын Рамил Шарафиев, алып баручы диджей. Ие нәкъ ташлы Ильяс Габдулгазизов, безнең Орчада тора ул. Менә яшьләр өчен кем танылган шәхес? Габдулла Тукайларны, Мөхәммәд Мәгдиевләрне алып атып, Айбазларны, Рамил Шарафиевларны югарыга ниткән өчен, сөйдергән өчен. Шулай бит инде. Анда бит артистларга гына димәгән, анда мин шуңа күрә әйтәсем килә. Җирдә эшләп хезмәт итеп яткан безнең фермерларыбыз бар. Алар иртәдән кичкә хәтле басуда, кырда, аларны күрмиләр дә дип әйтергә кирәк инде. Мин шул якында күрсәтергә кирәктер дип әйтәм. Гел артист нәрсә инде? Артист инде кеше алдында күрәсе килә.